Прибалтикаға, Эстонияға барып түшкән вакытларны хәтерлим. Булгар радиосы студиясында бүген иртәдән җырлар да, әңгәмәләр дә, барысы да чын ирләр, ватанпәрвәрлек хисе армия хакында. Җавит Шакиров 1980-1982 елларда Балтыктагы чик буе гаскәрләрендә хезмәт иткән. Армиянең никадәр авыр да, җаваплы да эш икәнен беләм. Шуңа күрә егетләрнең рухын күтәрү өчен килдем ди. Финляндия границасын сакладым. Шуңа күрә Аллага шөкер үкенмим. Хезмәт итү ул зур батырлык, зур кыюлык һәм ир-егет өчен бик кирәк әйбер. Яшәп калыйк, янап калыйк. Җырчылар белән бер рәттән марафонга махсус хәрби операциядә катнашучылар да чакырылган. Азнакайдан Әлфис Мурзин әле күптән түгел генә анда булып кайта. Сентябрь уртасында контракт төзеп, үз теләге белән хәрби операциягә киткән була. Әлегә ялда, анда чакта бердәмлек, кешеләрнең бер-берсенә ярдәм кулы сузарга торуы аеруча нык сизелә ди. Үйләрдән килде, хатлар килде. Аларның укыратыры бик күңелле. Шулай ук посылкалар килде. Кайда булсак та, урманда булсак та килде, посылкалар килде. Аллага шөкер. Ярдәм бишеме бешеный энергетиканы сизелә. Шын. Шундый нык поддержка. Патриот егетләр өчен бу тормышта игелекләр эзләр салый. Фирдус Тимаев махсус хәрби операция башланганнан бирле егетләргә рухи һәм матди яктан да ярдәм итеп тора. Инде 8 мәртәбә гуманитар йөк илтеп кайткан. Бәйрәм көнендә бергә булып егетләребезгә теләктәшлек күрсәтү минем өчен аеруча мөһим ди җырчы. Бу хәл дөресен әйткәндә бөтен илгә патриотизм уятты, бердәмлек уятты. Менә мин хәсизем безнең халык тагында берләште. Керфеген төбән калама, арсуларга кара. Ришат Төхвәтуллин бәйрәм эфиры өчен туган илне ярату һәм рух ныклыгы турындагы җырны сайлаган. Аеручан матур, аеручан кадерле, чөнки иченнән дә безнең ватаныбызны саклаучылар көне һәм инде бөтен форсаттан файдаланып безнең илебезне саклаучыларны, бөтен безнең ветераннарыбызны, бөтен безнең ир-атларыбызны, гомумән бөтен ватаныбызны саклаучылар көне белән тәбриклисем килә. Разил Камалов Самара якларындагы ракета гаскәрләрендә хезмәт иткән, армиягә бабалары һәм әтисеннән үрнәк алып, үзе теләп китән. Анда булган хәлләрне гомер буе сагынып сөйләрлек ди ул. Шул җилларны бик яратып искә алам, чөнки бер ел эчендә булган вакыйгалар ул гомерлеккә саклана, күңелдә уелып калган. Радиомарафон 4 сәгать барды. Шушы вакыт эчендә иртәнге чәй тапшыру алып баручылары 9 кунак белән әңгәмә кордылар. Эфир вакытында туган илгә мәхәббәт белән сугарылган 30лап җыр яңгырады. Эфирның төп максаты бүгенге көндә безнең ватаныбызны саклаучы, илебезнең бөтенлеген саклаучы егетләргә теләктәшлек белдерү. Марафонны Татарстанда гына түгел, Россиянең башка төбәкләрендә яшәүче милләттәшләребез дә карады. Эфирда махсус хәрби операциянең инде гимнына әйләнгән Киез юллары җыры да яңгырады. Киез юллары югары, югары. Интеллект Саинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.